Баршаңызга да сәламнар. Сәлем. Бу атналык күзәтү ак тапшыру китте. Ньюс Татар, Иптәшләр каналы һәм Идел журналы җыелышып, Порнуха төшерделәр. кит инде, Роберт. Юк, шаяртам, әлбәттә. Татарларда секс бармы дигән подкаст төшереп аттылар. Еш без сексны теләү белән мәхәббәтне бутап, менә китәбез каядыр, кемдер өйрәнә иртә, кемдер нәрсә. Нәрсәсең инде, Роберт? Татарларда секс бармы, ул юкмы? Ну, моны миннән түгел, моны сантехниклардан, укытучылардан, шәфкать тутышларыннан сорарга кирәк. Ник алардан? Чөнки аларның эшләре ой, фантастиш, фантастиш. Кит, Илсия Бәдретдиновага кияү тапканнар, ләкин ул аны кире каккан. Минем бар дядя Азамат абый, аны сезнең белән жениться итәсе килә. Билеткада акча җәлли торган мужикларны яратмый икән, оказывается, диләрсең. Бәлки бу ханым үзенә охшаш хакимлек итәргә яратучы, буйсындыручан хатын-кыз излидер. Юк, менә әйтсәм, үпкәләтүем ихтимал. Бәлки ул мамочка Стифлер буларак үзенә берәр яшь егет излидер.